Яңғыр өтті бізде Татарстанда. Атнасына 2 тапқыр яңғыр уза. 3 тапқыр бик яхшы яңғыр күчле. Күніне де 2-3 күн тапқыр яңғыр була күчле. Бүгін 2 болды. Ассаламу алейкум, азиз өзбек биродарлар ва опа сіңілдер. Сізге хаммагызга Татарстаннан selamlar. Менә бүген мин сезне бер китап белән таныштырга уйлаган идем. Менә 12-нче елны мин чыгардым китап Татарстаниман под небом братского народа. Таджикистаннан килгән адәмнәр хакында китап. Урыс телендә. Монда безнең тарих, безнең монда. Борынгы заманнан алып хәзерге вакытка кадәр Пардабой Абдуллаев, Үзбек. Мин моны инде урыс телендә яздым бу китап. Менә таҗик бу. Таҗикистаннан килгән, һәммәсе таҗиклар. Әмма арасында бер үзбек, Таҗикистаннан килгән үзбек. Ул бала сабыйларны шифаханада, хастаханадамы? Хәзер карыйм мин аны. Әйе, хастаханада ул эшли. Монда мин таҗик халкының әйтемен китердем. Адәмнең гомерен саклау мәчет төзүдән кыйммәтлерәк дип. Безнең Урта Азиядан килгән кунаклар безнең медицинага зур ярдәм кертәләр дип. Ата-бабаларыбызның эшләрен дәвам итә дип. Менә Пардабой Туктарович дигән үзбек егете травматолог. Балаларның хастахана, 2-нче хастаханада травматолог. Пардабойны менә безнең шәһәрдә хөрмәт итәләр, милләтне карамастан төрле адәмнәр. Чөнки ул кайсы кешеләргә балаларына сәламәтлеген кайтарган. Чөнки бала, сабыйлар, алар мәгълүм ки алар гел тырышалар сорамаган җиргә тыгылырга. Җәрәхәт диләрме? Җәрәхәт дип әйтәләрме? Татарча тагайтәләр яраланган ди. Яраланган балаларны дәвам алар давалый. Ул акчачаклар дигән аталган, акчачак дип аталган безнең җөмһүрият, ягъни республика конкурсында җиңгән. Шул җиңү төбендә bir вакыйга, инде монда сезгә күренми, менә сез урысча аңласагыз күп, мен сезгә урысча укып бирер идем. Инде 9 яшьтәге Ришат дигән сабыйга
2009 елда ашыгыч ярдәм машинасы алып барган Абдуллаевка малайның кулына bir duvar түгел инде капкамы куршап алган инде шул не куршап шунда куршау шунын тимире кулына кергән. Аны хатта азат итеп тә булмаган шул ук, чөнки ашыгыч ярдәм бригадасы килеп тырышса да тиз аны азат итәргә булмаган. Соңыннан инде МЧС дигән урысча Министерство чрезвычайных ситуаций дип атаган шулар килгән. 2 сагать дәверендә ул малай сабый шулай асылны иленеп торган инде. Шунда куршауда шунда инде. Кулына инде шул теге кадалып нәрсә кол тираны дип. Бик шундай катлаулы бер нәрсә дип әйттем дә инде, яраланган катлаулы нәрсә яраланган җире булган инде шундай аны. Урысча мин инде оста журналист буларак. Менә татарча тәрҗемә итеп бик авыр. Татар теленнән урысчага мин тиз күчерә алам, тәрҗемә итә алам, әмма урыс теленнән татарчага авыррак. Ул үзбәк егете Душанбе каласы шәһәренең янында Кишлачный совет Лаур дигән Ленин районы шунда туган җире. Душанбе шәһәрендә медицина университетын тамамлаган. 1993 елда менә инде хәзер менә бу 12 ел, 17, 29 ел дәверендә инде Алла бирсә иншалла киләсе елда 30 ел инде безнең шәһәрдә эшләп йөри. Менә шушы адам Пардабой Абдуллаев, үзбәк егете. Менә шуларны мин кайсылар менә бар доктор булып эшлиләр, төрле нәрсә яңа гына әле. Мин интернетка кирсәм, анда бик күп мигрантларга каршы язганнар, видеолар ясаганнар һәм анда дистәләрчә, йөзләрчә комментарийлар шул мигрантларны хурлап, яманлап язганнар урыс телендә. Шуңа күрә мин инде 2-3 чыгарылыш ясаган идем. Алар хакында яхшы сүз әйтеп, алар кайсы безнең тормышыбызның төрле өлкәләрендә халыкка хезмәт итәләр, ярдәм китерәләр дип. Әмма шуңа карамастан шунда да миңа хурлап язганнар төрле сүзләр, миңа да килгән, берсе язган, сиңа акча түләгәннәр дип. Мин инде елмайып куйдым анарга. Акча биргәннәр имеш. Нихәтле акча бирергә тиеш. Ул журналистка, журналист инде мигрантлар шул нәрсә дип әйтте, кунаклар инде, эш кунагы дип нәрсә. Шулар хакында яклап язу өчен бик күп акча кирәк, чөнки аз акчага риза түгел. $1 миллион бирсәләр, бәлки уйлап карарга була. Безнең хәерче кешеләр менә монда су агып бара. Яңгыр булды бит, ягъмур диләр. Türk kardeşlerim yağmur diler.
Менә усал күзе белән карап тора. Урта Азиядан килгәнме, курыкты камерага эләгергә. Алар янына килеп сорау бирәс килә. Алар куркалар. Сөйләшәс килмиләр. Хатта. Айе, мин нәрсә хакында сөйләдем? Шул сине түләгәннәр акча дип. Җәмәгать ул хәзерге вакытта мин шул теге интернетка кирип карадым, анда бик бездә байтак диләр кайсы вакытта күп шундый видеолар. Мин анда карап та тормадым. Анда мин шул комментарийларга күз ташладым да инде. Анда берсе дә шушы видеоның авторына, ягъни шул сөйләгән кешегә каршы бер сүз язмаган. Шуны мин аңладым. Бер сүз дә каршы язмагач, аны инде бу менә 20-ме, 30-ме, 40-ме минут дәврендә ул гел шул кунак, эшче кунакларга каршы сөйләгән дип. Чөнки ул әгәр дә аларны яклап бер нәрсә әйткән булса, аңа каршы, аны гаепләп, аны танкыйтьләп, аны хатта сүгеп, яманлап, күп анда комментарийлар булар иде. Монда бик һәммәсе 100% мин күрдем, аларны яклап бер сүз язмаганнар, аларны гаепләп язганнар. Мин инде шунда торам, минем бер төп фикерем бар. Аларга, әгәр дә алар миңа каршы чыккан адәмнәр акыллы булса, алар бераз инде уйланып торыр иде. Менә мәсәлән, мин аларга сорау бирәсем килә. Менә Рәсәйдән миллион халык китте төрле илләргә. Хатта хәзердә менә шушы, беләсез, ушындый вакыйгалар нәтиҗәсендә алар Казакъстанга киттеләр, Үзбәкстанга, Таҗикстангамы, кайсы илләргә киттеләр, хатта Грузияга киттеләр. Тагы кайсы илләргә китте, Төркиягә бик күп китте, йөзләрчә мең адәм китте. Алар да мигрант дип санарга була. Аларны да шулай рөхсәтме, мәсәлән, әгәр дә безнең шушында Татарстан или Рәсәй күләмендә килгән мигрантларга, эшче кунакларга каршы шундый фикерләр йөртсәләр, минем хакым бармы, мәсәлән, әйтергә аларга, менә шушы мине танкыйтьләгән адәмнәргә? Буламы миңа шул Рәсәйдән йөзләрчә мең мигрантлар, эш кунаклар дип, эшче кунаклар шунда күчкән, аларга каршы, аларны хурлап язырга миңа? Алар да бит шул, менә шушы бездәге, мәсәлән, Рәсәй күләмендә эшләп йөргән эшче кунакларның дәрәҗәсендә алар хәзерге вакытта дип. Менә шуны мин сорау бирәсем килә. Тик кызганычка каршы җәмәгать ул җәмәгать һәр кайсы никтер алар бер кайчан да уйламый, иртәгә мин шунда барырмын дип. Рәсәйнең илендә, урыс илендә, Рәсәйдә, мәсәлән, карагансыздыр, Ташкент ипиле, икмәкле, күмәчле шәһәр дигән, Ташкент город хлебный. Анда малай гаиләсе аштан тилмереп, ачлыкка каталанып, тилмереп, азапланып яткан чакта ул малай Үзбәкстанга бара, шунда эшли, анда бер бабай аны алды, әмма икенче кеше әйтә, эшләгән акчасын бир дип. Ул ничә капчык шунда будаймы, будаймы алып, мәсәлән, кайта авылына. Шунда анасы аш ята, тилмереп, ул анасы сырый, балам, Ташкәндә булдыңмы? Ташкән кандай ди? Ул әйтә, әни ди, Ташкән ипиле, күмәчле, икмәкле, Ташкент город хлебный дип җавап бирә. Менә соңыдан инде тагы аларның
хәтере бик кыска, кызганычка каршы. Ул менә шул теге эшче кунаклар дип атыйм инде, гастарбайтер мәсәлән. Аларга каршы сөйләгән, язган адәмнәрнең хәтере кыска, чөнки аларның мәсәлән Үзбекстанмы, Үзәк Асияның Үзбәк Азияда булса, Асия дип аталар бит, дөрес, Азия түгел, Асия. Үзәк Асияның мәсәлән төрле төбәкләрендә Ленинград, аштан каталанып яткан, ачлыкта яшәгән, ачлык шартта яшәгән балаларын азмы күпме сугыш вакытында, Бөек Ватан сугыш вакытында шунда күчереп, алар шунда исән булып калдылар. Алар, әгәр дә ул кайсылары шушы, бәлки шушы яманлап язган адәмнәрнең бабалары да бар, шунда булгандыр. Әгәр дә аларны вакытында Үзбекстанда шул үзбәкләр ипи белән тукландырмаса, җылы йөрәк җылысы белән каршы алмаса, алар менә шушы яманлап яткан дөньяга килер идеме, менә шушы дөньяга килер идеме? Бәлки булмас иде. Шул адәм баласының хәтере бик кыска. Инде тагы төрле ниләр бар. Мәсәлән, авыр чакта әни мәрхүм әйтәдер, инде ул әйтем бераз катырак, халык әйтеме, әни мәрхүм әйтәдер, тышканда күт кирәк, тышмаганда ни кирәк ди, мәсәлән. Мәсәлән, һәр кайсы кеше уйламый бер кайчанда киләчәген, иртәгә булмасмы шундый минем тормышта шартлар, мин мәҗбүри шул Үзәк Азияга бара торган шундый инде кирәге була дип, мәсәлән. Үзәк Азияга барырга кирәк булыр дип. Анда мин нинди күзләр белән карар идем, менә алар мәсәлән вакытында мин барсам, мине кабул итеп, пулау ашатып, шурпа чиртеп, чәй биреп миңа әйтсәләр, менә мин Рәсәйгә бардым, мәсәлән, анда мине куып җибәрделәр, мин кайтып менә шушында торам дисә, менә шушы адәмнәр элек эшче кунакларны куган кешеләр нинди күзләр белән карарга тиеш, шундагы аны кунакта шул качак дип әйтәләр, качак татарча, шул үзе мәсәлән ул тормыштан, авыр тормыштан качкан адәм нинди күзләр белән аны карарга тиеш шул теге хуҗаларга. Менә мин инде бераз уңайсызланам, сез татарча тирән мәгънәдә аңламассыз дип, кызганычка каршы мин Үзбекстанда аз гына тордым балачакта, шуңа күрә минем инде үзенчәлекләрен әйтә алмыйм, шул тик урысча әйтсәм мин бик оста әйтер идем. Татарча инде борчылып торам, үзбәк кардәшләребез, бирадарларыбыз аңламас дип. Адәм баласын хайваннан акыл айырып тора. Ул акыл бик сирәк аны куллана адәм баласы, кызганычка каршы. Адәм баласына гел уйларга кирәк, безнең ата-аналар әйтәйдер, алдагы уйларга кирәк, киләчәкне уйларга, алдагы нәрсә булачак. Шуңа күрә бу тормыш хәзер глобализация дип атаган, халыклар аралаша, бер милләт вәкилләре дистәләр мең, йөзләр мең, хатта миллионнар икенче илләргә таралып, дөнья күләмендә таралып йөриләр алар. Аларга нинди мөнәсәбәт булырга тиеш? Әгәр дә аның ватанында аның милләттәшләре бүтән милләт вәкилләрен, кешеләрен ничектер хөрмәт итмәсәләр, шул мине борчый. Менә шул сорауларга
Мин алардан жауап ишетәсем килә. Әмма мин уйлыйм, турыдан туры, тугры дип әйтәләр бездә, тугры сүз диләр. Тугры сүз ишетеп булмас дип уйлыйм. Чөнки ул әгәр дә алар ул миңа тугры сүзне әйтсә, әйе, синең сүзең хак дип, шулай дип, минемчә алар электә уйланыр иде. Ә хәзер алар уйламыйчы, хислар белән тик миңа җавап бирә ала мөмкинлеге бар алар менә шул каты сүз белән. Син надан, син аларга сатылгансың, син алар фикерендә торасың, сиңа акча түләгәннәр дип. Шундый мин шундый уйлап торам, шундый бәлки җаваплар булыр дип. Икенчедән, халыкта әйтәләр менә, акылсыз ахмакка ди, нинди җавап булырга тиеш ахмакка ди. Ахмакка өндәмәшкә кирәк ди. Шуңа күрә әйтәс килә, әгәр дә ул кеше алардан инде юнле, акыллы җавап ишетәм дип өметең üzülсә, бәлки аларның әйткән сүзләренә өндәми тик торырга кирәк. Шунда тамамлыйсым килә. Менә безнең яңгыр, мин нигә гел мактанып күрсәтәм, чөнки Татарстанда быел менә кичәме, 3нче көнме, хатта 37 градус йылы булды, 37. Менә бүген бик көчле яңгыр, хәзер 1-2 сәгатьтән, 1,5 сәгатьтән метеорологический хезмәттәш, хезмәт итү алар нәрсә дип әйтәләр инде, хезмәтчеләре безгә тагы яңгыр килә дип әйтәләр. Көчле яңгыр, ул 2 сәгать дәверендә яңгыр була, яңгыр ява дип. Яңгыр инде ул хәерлегә, яңгыр ул инде үлән үсә, төрле җимеш үсә, төрле ризыклар үсә, ул туклыкка китерә, туклы әле әйтәләр, аш кешенең ашуы яман диләр татар халкында. Шуңа күрә иншалла халык тук булса, аларда яман фикерләр тумас дип ышанамын. Шуның белән тамамларга рөхсәт итегез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аллаһ Тәгалә һәммәгезгә исәнлек бирсен.